исемем Илдәрия Яханшина. Мин Уфа шәһәреннән Киров районы халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәгенең хезмәткәре. Бу өлкәдә мин 10 ел хезмәт итәм. Эш көнебез төрлечә башлана. Әгәр дә инде поликлиникага барасың икән, иртәнге сәгатьләрдә барырга тырышасың, чират булмаганда. Кемнедер иртәнге сәгатьтә ашатасың, кемгәдер төшке аш әзерлисең, кемдер анда коендырасың. Шуның өчен һәрбер минутыбыз алдан планлаштырылган була. Здравствуйте. 3 ай элек мин менә Василий Александрович Прокин, Татьяна Алексеевна Прокин дигән гаилә белән таныштым. Атказанган геолог Василий Александрович Мәскәүдә эшләгән кеше, сугышта катнашкан. 65 еллык гомер итәләр бергә, бер-берсенә менә шундый. Аларга карап соклармыйча булмый инде менә. Әби начар ишетә, бабай әйбәт ишетә. Кыңгырау шылтыраса инде, бабай кычкыра инде, Илдәрия килде, ишекне ачты. Әле бик өйдән чыгып йөри алмыйлар инде, хәзер өлкән яшьтә булгач. 22 елгы Василий Александрович, 22 елда туган. 97 яшь. Менә бит инде 100 яшькә куып бара. Элдәл ул менә ушы бар. Ниндидер истәлекләр сөйләргә мөмкин. Әйтәм бит, алар кичәгесен искә төшермәсләр дә истәлекләр сөйләргә мөмкиннәр. Шушы икесе менә парлашып, шөкердәшеп, шулай яшәп яталар. Вот вчерашний день он не помнит, а с кем он целовался 18 лет, он помнит. Да, Вот. он помнит. А он помнит, как мы познакомились. Да? Мы познакомились 75 лет. Я сказала 65, они 75 вместе живут. 11 узников, 6 блокадников. Это вся наша категория, девочки. Поэтому надо будет лично в руки поздравлять и поздравительные открытки вручать. Профессиям буенча укытучы. Казан шәһәренең 115-нче мәктәбендә 3 ел белем биргәннән соң Шәһәр Уфа шәһәренә күченеп килдем һәм 20 елдан артык торлак хуҗалык идаралыгында эшләдем. Менә 10 ел элек шушы социаль хезмәт күрсәтү өлкәсенә күчендем эшкә. Бабай инвалиднисы бар, әбинеке юк. Менә пенсия недән алдым? Пенсионныйдан алдым. Бұларға ксерокопия мынау куярсыз ярармын. Илдария Канифовнаға келгенде, аның кебек уңган, аның кебек тәртипле, ул менә жүри дә белмей, ул жүгереп кенә жүри. Шушының өчен нинди шундай тиз йомыш бар икән, анарга шылдыратсак, ул 15 минуттан уже нәтиҗә ясап, эшен эшләп, менә шушылай итеп эшлик дип, яши дә, эшли дә. Bütün кызларымда менә аерып әйтергә телем бармый. Төрле чаклар була. Бүген эшләп кайтам да, бүтәгә эшкә бармый дип кайткан чаклар да була. Төрле чак була. Монтазина Махмутовна әйтә инде, утыр, тынычлан. Барысы да яхшы булыр. Менә шулай итеп, әниләрчә безне кулга алып, ярдәм итеп, юатып, кирәк чакта тиргәп, менә шулай итеп, аның кул астында эшләве безгә бик рәхәт. Здрасте. Пожалуйста, Здрасте. Привет, привет. Как дела? Как вас ждала. Ага, давай. Назарга кирәк, җайларга кирәк, тыңлатырга кирәк. Менә бәләкәй баланы тыңлаткан кебек, менә шулай. Алар сине алар инде алар үзләренең гаилә әгъзасы итеп күрә, чөнки алар синең килүеңне көтеп тора. Аларга эпи белән сөткә караганда синең белән аралашу мөһим. Меня привез туда, в аэропорт. И меня окружили летчики. Ну, смотри, на меня привез. А когда познакомился, говорит, ну как, скажи мне, как я тебе? Я говорю, да вроде ничего. Алар менә шул
балалар кебек инде менә теге эшкерсез, эшендәгеләр тышында аларның. Күншле вакытлар, минутлар була инде ул шушы эшләү дәвремдә күп кенә кеше бакыйлыкка күчте. Алар теге үзенең әниң урынына күргәч, әтиң урынына күргәч бик авыр кешеләр. Шул районда эшләгәч бит инде шушы йорттан узасың, шул йортка йөрисең, шул подъездга керәсең, шул ишек янынан узганда да шушы хатирәләр яңара. Шушы кеше белән шулай булган идем. Шушылай иткән идек дип яңадан тагын гел кире кайтып искә төшерү моментлары күбрәк була инде. Любовь Федоровна, это я. Әгәр дә сине аңлыйлар икән, сиңа терәк бар икән менә шундай, ул җиңел. Менә син не шушы вакытта чыгып киттеп, менә шушы вакытта кайттың дип өемдә шулай дип торсалар, миңа билгеле, мин бу эштә эшли алмас идем. Безнең бит менә сәгать шикләре юк. Төрле вакытта төнге 2дә бер әбием үлеп китеп, төнге 2дә мин такси белән чыгып китеп, күршесе телефоннан шылтыратып, шулай итеп күмгән чакларда була. Төрле ялгыз кешеләр күп бит безнең. Туганнарны эзләп табасың. Ул кеше үлгәч туганнар табыла ул билгеле була. Андый очраклар күп була. Менә шул кеше үлгәч бу мин аның шундый туганы дип килә. Мин шундый. Кайбер кешегә бит без 10 ел йөрибез, бер дә күрмисең. Хәүләпә өмет ала инде. Ой, менә кейдә өмет алдыра. Хәүләпә дә өмет алдыра. Юк. Айдар Галимов турында я. Юк, яшем. Айдар Галимов кашатын теге яктан. Әйбәт кенәсеңме? Ширлеме? Аллаға шөкер. Аллага шөкер. Бұдан көруші кетуші болмады ма газавиклар фәләнләр? Битмәсен мен дегене. Хәлің болмады? Нәрсә әйтим инде? Кашлет итеп жаттым. Ширле болды. Кеше обедтан соң аруланып тадым. Беренче группа инвалиды Хәүләпә бар. Аңа беркемдә аның аяклары булмаса, аны беркемдә шулай инвалид дип әйтмәс иде. Ул шундый итеп матур мөселман әбисе. Авырлыклар күчерсә дә, кайгыларны күп күрсә дә, ул сине елмаеп каршы ала. Менә шуларга карыйсың да, тормышның менә кадерен белергә кирәк дип уйлыйсың. Роберт Ниңнуллинның менә соңгы арада укыган мәкаләсеннән өзүгә әйтер идем. Кеше бүтән җан ияләреннән нәрсәсе белән аерыла, ди. Хыялчан булуы, максатчан булуы белән ди. Чөнки һәрбер кеше үзенә ниндидер максат куя, ниндидер хыялларына ирешергә тырышып, һәм менә ул бүгенге көн белән яшәргә кирәк дип яза. Чыннан да менә бүгенге көннең кадерен белергә кирәк. Менә бүген яшәдем, Аллага шөкер. Бүгенге көн менә иманыңа, вөҗданыңа, намусыңа кир төшермичә, шушы тормыштан матур итеп барып, калган буыннарга ниндидер ис калдырып яшәргә кирәк. Өлкәннәргә шушы мәхәббәттә әнки тәрбияләгән, нәнәй тәрбияләгән бит инде. Ки минем койдагы нәрсәсем дә беренче ярдәмчем булды. Элекке эшемдә дә әнки балаларны карады, үстерде. Мине бит инде ул ялгыз үстереп, югары белем бирде. Көндә иртән шылтыраташабыз кич белән. Иртәле кичле безнең ул шулай ташка басылган, шулай булырга тиеш. Әнкәй сорый, теге әбиең ничек? Ул кайберләрнең исемнәрен дә белә, мин бит инде ул теге. Әйтәм бит менә шулай дип, теге әби әнкәйгә хәер җибәрә. Әнкәй теге әбигә хәер җибәрә. Мәш килешәбез, яна ул белән арасында минем тормыш белән бергә кайный. Ул аңлый, син ди шулай кешеләргә ярдәм итәр өчен яралгансыңдыр инде ул ди. Ахирәтләремнең әйткән сүзе бар. Кемнең әти-әнисе бакыйлыкта? Әниң, мин белек чакта үлгән. Әниң исән чагында һәр мөмкинчелегең булган сайын аның янына кайтырга тиеш дигәч, мин шушы сүзләрне хәтеремдә тотып, әле әнкәем исән чагында миңа ял йортлары да кирәкми, минем әнкәй йортында.
ішіңде буран доласа да, өзіңнің ішіңде аны көрсетмеске тырышасың. Ол була бит инде үзеңнең кәйфи чагында була, яки енді якыннарың белән бер нәрсә киендә авырып торалар, или бүтән теге күңелсез тойгылар кичерәсең. Ләкин аларга барганда, аларны калдырасың ишекнең артында, аларга елмаеп килеп керәсең, алар сине көтеп торалар, синең көлеп, елмаеп килеп керүеңне. Күптән түгел Разил Вәлиевнең шундый мәкаләсен укыганда, шундый сүзләре минем нык ошады, хәтеремдә нык уелып калды. Ул анда язган: "Жәлләү кешенең күңелен мәсхәрә итә" дип язган ул. Кешеләрне кимсетә дип язган. Жәлләргә кирәкми, кешене жәлләгәннән генә аңа ярдәм итеп булмый, кешене яратырга кирәк. Яраткач, ул синең яратуыңны тоеп, аның ничектер гомере узая, ул яшәргә омтылыш таба. Шуның өчен аларны яратып, ярдәм итеп, кулдан килгәнчә менә шулай яратырга кирәк. Все, до свидания. До понедельника, ладно? Всего доброго. Спасибо большое. На мосту девушки стояли. Я пришел к ним, посмотрел, Таню подхватил. В общем, друг любезный, если хотите знать правду, то я лучше расскажу. Он сочиняет уже сидит. Вот на этом мосту стояли девчонки песни пели, парни в гармонь, кто плясал, кто пел. И они вдвоем с другом вначале. Артем, Один из них стоит, глаза на меня вылупил вот так, вот как сейчас округлил, смотрит. Мы встретились глазами, вот что-то запало, и стали встречаться. я был рад, как на крыльях домой пришел. И все думал о Тане.